Резеда Валиева «Қыңғырау шәшәк». Яшел нарат урманында, аның иркен аланында бик нәфис, бик назлы бер қыңғырау шәшәк үсеп чыккан. Абала, бигрәк матурсың. Исәнме, қыңғырау шәшәк? Бик тә ошыйсың син миңа. Әйдә икәү дус булабыз. Дигән куян баласы. Дус булабыз. Ничек буласың ул дус булу? Дип сораган қыңғырау шәшәк. Ул бит әле яңа гына туган булган. Шуңа күрә дуслыкның нәрсә икәнен белмәгән. Урман ягыннан бер малай килеп чыккан. Килеп чыгуга ук ул: «Күр инде, нинди матур шәшәк!» дип, қыңғырау шәшәкне өзәргә кулын сузган. Әммә кулын сузуы булган, шунда ук ялт иттереп тартып алган. Кемдер авырттырып, тешләп алган икән аның аягын. Караса, кичкенә генә куян баласы. Тимә қыңғырау шәшәккә! Ул минем дустым! Дигән куян баласы, малайга ачу белән карап. Кит! Кагылма аңа! Қыңғырау шәшәкне өзәргә ярамый! Мин белдем! Белдем дуслыкның нәрсә икәнен! Дип, шатланып, чыңлап куйган шул чак қыңгырау шәшәк. Һәм талгын җилдә әкрен генә зәңгәр башын чайкый-чайкый җырлап җибәргән. Дуслык ул яхшылык, дуслык ул яктылык, дуслык ул кояштай нур чәчә. Син мине саклаучы, яшәүне яклаучы, яшә син, куян дус, мең яшә!